бір қашан ол мәселе көтерілмейді. Баланың бит Аллахта қашында вазифалары бар, әти-әнесі қашында вазифалары бар, әби бабасы күршілер хақы деген бір бар бит инде. Бит балаға түгі аның хақы турында ғана аңлатыла. Бала миңа ул моны эшләргә тиеш, моны эшләргә тиеш итмәсә бөтен хәзер ниләр балага кычкырырга ярамый, сугарга ярамый. Минем чыбыктыр диде, бер сүз генә әйтеп аладыр инде. Ул бүген әллә нәрсәләр дип аны гаеплиләр инде. Ул ничек инде безне дә әйбәт кенә әйтеп ишеттерделәр инде, бездә шулай итеп. Анда бит бүген инде чыбыкка алырсың, коешка алырсың, шунда ук Әйе, хәтта укытучылар өстеннән дә Әйе, менә шуңа укытучыга- баланы кыйсыталар дигән. Өзі де хатта гариза язалар. Укытучы баланы сүгә алмый икән бүген. Яни балага кычкыру, бала хукукын бузу була икән диге. Бу бит инде дөрес түгел. Без менә тагы эгоист тәрбияле бит. Аңа бер кем бер сүз әйтергә ярамый. Ул кисәтүне дә кем барып жалобы ситәргә алмый ки, мине укытучы кисәтү ясый аңа. Ondan biten әти-әнисе жүгерә. Бу бит инде нормаль әйбер. Түгел, мәгълүм итеп эгоистлар тәрбиялибез дә. Ул өйләнгәч, тормыш коргач, ул итеп үзен ярата торган кеше гел мин дип кенә үсте, ничек итеп инде ул иргә хезмәт итә алсын, ничек итеп хатынга хезмәт итә алсын гаилә таркала. Һәм балага да мәхәббәт җитми аның. Күп гаиләдә теге бала аның теге вакытын ала торган, карьерасын акымашлый торган, ял итәргә акымашлый торган бер абикет шикелле кала инде. Һәм теге бала күзен ачып утыра башлагач, аны телевизор башына утыртып куябыз бит. Анда бүген теге без үскәндәге мультфильмнар юк бит инде. Анда кайсы кылыч тотып йөгерә, кайсы кычкыра, кайсы акыра. Ничек агрессив булмасын, аны күзе ачылганнан аны сөйләшә белми, ул дие бер нәрсә тотып йөгерә, ул ничек булды, нәрсә дип теге. Ничек агрессив булмасын инде ул.